Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. The gold medal goes to Imran Tochiyev, Russia. Тырышлык бушка китмәде. Уверен, нашим гостям понравилась Казань. Блестящий, энергично развивающийся город. Россия җыелмасы уңышында Татарстан егетләренең өлеше нинди? Алар җиңүгә ничек бара? Хис кичерешләрен Гөлназ Сәйфетдинова уртаклашты. Истребительгә ут капкан һәм атышлар. Татарстан трассасында узган хәрби укулардан, Айзат Шаймардан. Шалыда социаль объектлар һәм елына 500 меңгә кадәр кирүү машинасы чыгарырга сәләтле булган завод ачылды. И завод стиральных машин «Хайер» объявляем открытыми. Ваши аплодисменты. Бу хакта тулырак Илшат Аюпов. Казанда узган чемпионат World Skills хәрәкәте тарихында иң зур, якты, онытылмас вакыйга булды. Ябылу тантанасында катнашу өчен Казанга махсус килгән президент Владимир Путин катнашучыларның осталыгын да, оештыру дәрәҗәсен дә шулай югары бәяләде. Безнең ил җыелмасы медальләр саны буенча 2нче урынга чыкты. Гомуми исәпкә 4 Татарстан егете үз өлешен кертте. Җиңү мизгелләре һәм җиңү арты тәэсирләре Гөлназ Сәйфетдиновадан. Спасибо всем участникам. Russia. Аңа Казан аренаның 45 мең тамашачысы алкышлый. Телеэкран аша миллионнар күрә. Чаллы егете Айдар Минеевка прототиплар ясау буенча дөньяда тиңнәре юк. Чемпионат тәэсирләрен бүген безнең канал беренче булып уртаклашты. Бик тыйнак, аз сүзле, әмма дөнья экспертларын үзенә каратылган Айдар ул ярыш биреме буенча су астында төшерү камерасының прототипын ясый. Ул 4 көнне төш кебек искә ала. Первый день я на соревнования вошел как танк. Беренче көнне мин ярышка танк кебек кирип киттем. Җиңәргә идем максат. Икенче көнне тагын да тырыштым. Аннары инде дулкынлану барлыкка килде. Тәнәфесләрдә тынычланып, план булдырып алга бардым. Инде ябылу тантанасы алдыннан үзебезнең ил җыелмасы өчен борчылдым. Ил җыелмасы төрле илләрдән килгән иң көчлеләр белән бер мәйданда үзеңне иң итеп күрсәтү өчен күпме тырышлык киткәнен үзләре генә белә. Уверен, нашим гостям понравилась Казань. Блестящий, энергично развивающийся город с древней историей и молодой, где созданы были все условия для честной, справедливой борьбы, для дружеского общения зрителей и участников из более чем 60 стран мира. Желаю вам успехов и побед! Спасибо Татарстану, спасибо Казани! Чемпионатны уздыру өчен Казанны сайлап ялгышмауларын World Skills хәрәкәте җитәкчелеге дә сызыклый. Бу киләчәктә чемпионатны үзендә үткәргә өметләнүчеләр өчен үрнәк, хөрмәтле президент Владимир Путинның күз аллавын Татьяна Голикова, Рөстәм Миннеханов, Илсур Метшин һәм барлык оештыру комитеты күтәреп алды. Бу көнне вакытка карамадылар. Төнге 11дә президент Владимир Путин ил җыелмасы белән очрашты. Безнекеләр исәбендә 14 алтын, 4 көмеш һәм 4 бронза. Результат очень хороший. Скачок заметный по сравнению с предыдущими соревнованиями такого уровня. Причем практически по всем компетенциям. Мы вами гордимся. Татарстан егетләр исәбендә 1 алтын, көмеш һәм 2 бронза. Islam Nigmatulin, Russia. Мәгълүмати кабел шелтәрләре компетенциясендә Ислам Нигъматуллин 2нче урында үзенә ышанган иде. Уйлыйм, эшлеккә эләгермен дип, 3нче урынга дип. Өметләнәсез. Оскар Арсланов белән Эмиль Мифтахов мобиль робототехника компетенциясендә бронза яулады. Алар бераз кәефсез, ким дигәндә көмеш өчен көрәшкәннәр. Оскар Арсланов, Эмиль Мифтахов, Russia. Алар беренче эшлектә һәм Россия җыелмасының 2нче урын алуында безнең егетләрнең дә өлеше зур. Осталыкталар, Кытайдан гына калыша. Казань сделала все, что нужно было для того, чтобы создать условия для вас, для тех, кто вместе с вами соревновался. Это тоже наше достижение, тоже наша компетенция. Казан үрлегендә яуланасы үрләр алды әле. 2022 елда Санкт-Петербургта һөнәри осталык буенча Европа беренчелеге узачак. Гөлназ Сәйфетдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.
Чемпионат тыныч һәм имин үтсен, аның узуы беркемгә дә кыенлык китереп чыгармасын өчен куркынычсызлыкны республикада 5000 полиция хезмәткәре тәэмин итә. Хәлне 100% контрольдә тотты, хәтта чит ил туристына югалткан 200 мең сум акчасын да табып бирә алдык диләр. Кадр артында калган кадрлар Руслан Хусндиновтан. Старший инспектор по делам несовершеннолетних отдела МВД России по Чистопольскому району. Алар хөрмәтенә барабан быргы тавышлары яңгырый. Чемпионат вакытында Казанда 5000 полиция хезмәткәре тәүлек буе кизү тора. Президент Республики Татарстан. Бүген иртән Рөстәм Миннеханов белән чемпионат нәтиҗәләре буенча очрашу булды. Президент рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ябылу тантанасында катнашкан ил башлыгы Владимир Путин чемпионатта куркынычсызлыкны тәэмин итүгә югары бәя бирде. Бүген WorldSkills'та эшләгән 186 полиция хезмәткәренә рәхмәт хаты тапшырыла. Хукук сакчыларына барлык объектларда уяулыкны югалтмыйча эшләргә туры килә. Һәр кунакны металл эзләгеч аша кертәләр. Өйрәтелгән этләр дә тәүлек буе кизү тора. Мы несли службу по охране общественного порядка по улице Бауман. Бауман профсоюз елга портында иртә кич кизү тордык. Чит ил кешеләре белән дустанә мөнәсәбәттә аралаштык. Хукук саклау органнарының һәм полиция хезмәткәрләренең иң күп эше ул WorldSkills чемпионатының ачылыш һәм ябылыш тантанасында була. Әйтик, кичә 3 кеше тантанага билетларны арттырып саткан 1000 сум билет өчен 6000 сумга кадәр акча сорыйлар. Алып сатарларны шундук кулга алалар. Билет сатып җиңелгән акча эшләргә теләгән 2 кеше Казаннан, ә берсе Мәскәүдән булып чыга. Аларга карата административ беркетмә төзелә. На данной территории нашли кошелек коричневого цвета. Карим Магомедов белән Александр Халилов Росгвардия хезмәткәрләре чемпионат ачылышында алар акча янчыгы таба. Анда 200 мең сум шамасы акча һәм самолетка билет була. Пакистан гражданина санаулы минутлар эчендә кайтаралар. Заметил там билет, посмотрел, утвердил, что гражданин из Пакистана. Зур ярыш вакытында автоинспекторларга да эш күп була. Алар объектларга илтүче юлларда тәртип саклый. Для обеспечения общественного порядка. 22-сеннән 27 августка кадәр юллардагы куркынычсызлыкны һәм тәртипне 500-дән артык инспектор саклады. Ачылыш һәм ябылыш тантанасы көнне юлларда кайбер өлешләрен япсалар да, бу зур кыенлык китереп чыгармады. Чемпионат вакытында катнашучыларның эш урыннарында иминлекне саклауга да зур игътибар бирелә. Конкурсантларның мәйданчыкларда ничек һәм нинди шартларда ярышларын чит ил белгечләре күзәтте. Руслан Хусндинов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бер истребительгә ут каба, ату тавышлары яңгырый һәм югары тавышлы очкычлар һавага күтәрелә. Бу Татарстанның Чиста юлында бүген булган хәл. Монда Россия оборона министрлыгының хәрби өйрәнүләре башланып китте. Районда төзелеп килүче Европа көнбатыш Кытай магистраленә 12 су истребителе һәм 2 ан самолеты төшеп утыра. Истребительләр сызгырып ук трассага төшә, ләкин бу бернинди аэродромда түгел, гади трасса. Төзелеп килүче Европа көнбатыш Кытай магистрале. Чиста районына караган җирлектә трассадагы 2,5 километр ара аэродромга үрелә. Сугыш булган очракта кайбер машина юлларын ябып, шулай аэродромга әйләндерә алалар, ләкин ул урын икәнен гади кешеләрдән сер итеп саклыйлар. Су-34 очкычлары төшүгә аларны ракета, бомбалары белән җиһазландырырга тотыналар, ләкин кинәт дошман ягыннан һөҗүм башлана. Хәзерге вакытта оча торган пилотсыз аппаратларны сынап карыйлар. Һәм күрәсез, бер самолет яна, һәм исә бер полосага зыян килгән. Хәзер әлеге тутны сүндерергә тиешләр. Ярты сәгать эчендә янгынны сүндерәләр, шунда ук очкычларга ягулык салалар. Өр-яңа күчмә ягулык станциясендә биредә сынадылар. Одновременно заправляет. Бер юлы 24 очкычка ягулык салырга мөмкин. Бу гади аэродромнар белән чагыштырганда 15 тапкырга тизрәк башкарыла. Моңа ягулык салу, электр энергиясе белән тәэмин итү, газ, ракета бирү керә. Дошман нык тырышкан, аэродромга кабат ут ачтылар. Ләкин узакка түгел, хәрбиләр атышны туктата. Шуннан бер артлы Су-34 очкычлары һавага күтәрелде. Хәзерге вакытта Югары тавышлы истребительләрдән колаклар тына. Мондый хәрби өйрәнүләр 27 августан 30-на кадәр Үзәк хәрби округында барачак. Моңа 30 меңлек гаскәр, 7 мең дәнә техника һәм корал, 90 очкыч һәм боралаклар җәлеп ителә. Чистай районыннан Айзат Шаймарданов, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы.
Татарстанда ачылган Хайыр сәнәгать паркы Россия белән Кытай хезмәттәшлегенең үрнәге булып тора. Бүген Россиянең Идел буе округындагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров шулай дип белдерде. Бүген Чаллыда суыткычлар чыгаручы оешманың икенче зур заводы ачылды. Моннан тыш федераль җитәкчелек шәһәрдә илкүләм проектларның үтәлешен гамәлдә күрде. Ишат Аюпов Чаллыдагы зур эшләр хакында. Сабантуй балалар бакчасы 340 урынга исәпләнгән. 18 төркемнең 10-сы ясли яшендәгеләр. Биредә сәләтле балалар өчен махсус төркемнәр дә булачак. Әлеге бакча демография илкүләм проекты буенча салынган һәм Чаллыда бердән-бер түгел. Елда 6 балалар бакчасы, бер мәктәп һәм юл эшләре, менә КАМАЗның 50 еллыгына бик матур әзерлек бара. И очень важно. Биредә яңа эш урыннары булдыру өстенә кешеләргә яшәү шартларын яхшырту буенча төпле эш алып барыла. Мин бик шат, минем кызым Ралина монда йөрәчәк. Сабантуй балалар бакчасы янәшәсендә генә социаль ипотека программасы буенча төзелгән 149 фатирлы йортта кулланылышка әзер. Гомумән Чаллыда соңгы елларда яңа микрорайоннар төзегәндә балалар бакчасы һәм мәктәпләр планга кертелә. Шуның ачык мисалы 65-нче бистәдәге 42-нче мәктәп. Ул 1220 укучыга исәпләнгән. Беренче сыйныфында гына да 13 параллель булачак. Поздравляю тебя. Тебя как зовут? Давай, можно тебе руку пожать. Крепкий ты такой. Социаль объектлар кебек икътисад өлкәсендә дә даими үсеш күзәтелә. Бүген автокалада тагын бер тарихи вакыйга булды. И завод стиральных машин «Хайер» объявляем открытыми. Ваши аплодисменты. Кытайның Хайер компаниясе автокалада суыткычлар җитештерә иде инде. Бу завод крио машиналары чыгарачак. Большой проект в рамках российско-китайских наших отношений. Поэтому я хочу заверить, что и руководство республики, руководство города Набережной Челны целиком полностью будет поддерживать все наши договоренности. Хайыр заводы елына 500 меңгә кадәр крио машинасы эшләп чыгарырга сәләтле булачак. Менә ул берничә 100 метрга сузылган конвейерның ахыры. Биредә инде кулланылышка тулысынча әзер булган техниканы күреп була. Суыткычлар крио машиналарыннан кала киләчәктә компания телевизор һәм башка техникада ясарга җыена. Открытие индустриального парка сегодня станет... Бу Россиядә дөнья күләм сыйфатка ия көнкүреш техникасын күпләп җитештерү юлының башы булып тора. Әлеге завод ачылуга без бик шат, хезмәттәшлек киләчәктә дә бары үсә барыр дип ышанам. Рөстәм Миңнеханов һәм Игорь Комаров Кама индустрия паркында да булдылар. Мастер паркы 15 ел эшләү дәверендә 287 резидент компания җәлеп иткән. Анда 8 меңнән артык кеше хезмәт куя. Бүген паркның юбилеена багышланган тантаналы чара узды. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Түбән Кама халкы исә бүгеннән үпкә тутырып сулый ала. Шәһәрдә төзекләндерүдән соң биологик чистарту корылмаларын эшләтеп җибәрделәр. Моннан тыш Татарстан президентына Пионер индустриаль паркын һәм веломузейны да күрсәттеләр. Шуның белән Түбән Камадагы начар ис проблемасы бөтенләйгә ябылды дияргә мөмкин. Һаваны хәзер биофильтр аша уздырачаклар. Бүген чыннан да үпкә тутырып суларга мөмкин дип сөенә шәһәр халкы. Аларның шатлыгын Татарстан президенты уртаклаша. За счет современных технологий, очистки современных объектов производства мы можем достичь такого состояния экологического, что она соответствует всем мировым нормам. Я должен отметить хорошую работу наших коллег, группы компании ТАИФ, Нижнекамск нефтехим. Яңарту эшләре 3 миллиард сумга төшә. Табигатьне заманча технология һәм җайланмалар ярдәмендә саклаячаклар. Лаборатория хезмәткәрләрдә уяу зарарлы маddәләрнең җир, су һәм һавага эләкмәвен карап кына торалар. Это 12 действующих аппаратов, тут как раз и происходит биологическая бактерия, да? Төзекләндерү эшләре моның белән генә бетми. 3нче этапта пычрак суларны чыгару өчен 11 чакрым озынлыктагы яңа коллектор төзергә исәплиләр. Төзүчеләргә иш шугалларында да эш күп. Ремонттан соң яшьлек урамындагы мәйданнарны танырлык түгел. Молодцы. Хорошее дело. Пионер индустриаль паркында да сокланырлык эшләр байтак. Монда президент Хорыч буяу заводы. Алар көнкүреш техникасы өчен корпуслар җитештерү белән мәшгуль. Үз продукцияләрен киләчәктә Беларусь, Казахстан һәм Украинага тәкъдим итәргә ниятләре бар. Это тоже велик, да? Да. Это реплика 19 получается, века. Это первые велосипеды изготавливались из дерева. Гадәти булмаган велосипедларны шушы музейда күрергә була. Аны быел җәйкене ачканнар. Монда 2 күпчәкле транспорт чарасының нинди генә юк. 40тан артык раритет.
Бу яшьләр Түбән Камага велосипедта түгел автобус белән килгән. 14:30 дип аталган проект кысаларында алар республиканың бөтен шәһәрләрен йөреп чыгарга ниятли. Я уверен, что только мы сами можем сделать нашу республику, наши города, наши села комфортными и удобными для себя. Рахмат сезгә, уңышлар барыгызга. Түбән Камадан Рәмзилә Гафиятуллина, Яңа Гасыр каналы. Яңартылган станциялар һәм сыйфатлы ягулык ТАИФ НК АЗС компаниясе март айыннан алып августка кадәр Казанда 5 ягулык станциясын яңарта. Үзгәрешләр тышкы ягына да хезмәт күрсәтүгә дә кагыла. 2019 елда ТАИФ НК АЗС компаниясе ягулык салу станцияләре шелтәрен заманча итеп үзгәртү буенча пилот проектын башлап җибәрде. Ул объектның тышкы һәм эчке кыяфәтенә дә хезмәт күрсәтү сыйфатын күтәрүгә дә кагыла. Быел гына шундый 5 станция ачылган. Монда уңайлы сәүдә заллары, зур ассортиментта товарлар тәкъдим ителә. Станцияларны клиентларның теләкләре исәпкә алып төзибез. Киләчәктә мондый уңайлы станциялар төзү эшләрен алга таба киңәйтәчәкбез. Компания ягулык сату станцияләренең һәрберсен яңадан җиһазландыра. Клиентлар күп булу сәбәпле операторлар зонасы да киңәйтелә. Тамак ялгап алу өчен дә мөмкинлекләр бар. Бу үзгәрешләрне машина йөртүчеләр дә сизә. Бензинның сыйфатыннан да канәгать. Мин ТАИФ НК АЗСның даими клиенты, үзгәрешләрне рәхәтләнеп кабул итәбез. Биредә хезмәткәрләр дә бик ачык, елмаеп каршы алалар. Яхшы бензин бар, әйбәт җөрибез инде, Аллаһка шөкер. Ягулык салу станцияләренең яңа дизайны Белоруссиянең танылган компаниясе белән берлектә эшләнә. Заманча алымнар кулланылса да, Татарстанның милли төсләре һәм ТАИФ компаниясенең стиле дә саклана. Ел ахырына кадәр тагын 3 ягулык станциясе яңартылыр дип көтелә. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Шүп реформасы кәгазьдә бар, гамәлдә юк. Иҗтимагый оешмалар төбәк операторларына карата тәнкыйть сүзләрен белдерде. Сегодня переработки нет, раздельного сбора нет. Вот это очень плохо. Фикерләрне Фәризә Мәҗитова тыңлады. Зөлфия Камаловадан яңа альбом, Әлфия Абзалова җырлары заманча аранжировкада. Таткульт фест яңа татар мәдәнияте фестивале быел тагын ниләр белән сөендерәчәк? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Шүпчәрне айрып җыймыйлар, көнкүреш калдыкларын аралау пунктлары юк, эшкәртүне оештырмыйлар. Реформа ясарга алынган төбәк операторлары эш күрсәтми ди бизнес вәкилләре һәм иҗтимагый оешма әгъзалары. Бүген монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстан бүлеге иҗтимагый советы утырышында 8 ай элек башланган шүп реформасының нәтиҗәсе турында сөйләштеләр. Беренче булып кулланучыларны тыңлыйлар, аннары хезмәт күрсәтүчеләрнең үзләрен чакырып сөйләшәчәкләр. Эти отходы теперь складируются вот так. Әлеге шүпнең яртысын аралап булыр диде Николай Атласов. Ул җитәкләгән компания Чаллыда шулай эшли дә. 100гә якын урында пластик, кәгазь, пыяла җыю пунктлары оештырып эшкәртәләр. Тик быел төбәк оператор килгәч, бу эш кыенлаша. На сегодняшний день, согласно законодательству, мы не можем. Бүген закон буенча без контейнер мәйданчыкларына шүпне айырып җыю өчен контейнерларыбызны куя алмыйбыз. Төбәк операторлары рөхсәт бирмәй. Үзләре дә бу эшне оештырмый. Бүген иҗтимагый оешма вәкилләрен һәм эшмәкәрләрне монополиягә каршы хезмәткә чакырдылар. УФАС төбәк операторларының эшенә карата төрле эчтәлектәге хатлар ала. Бүген җыелып проблемаларны барладылар. Төбәк операторлары эшмәкәрләр белән түгелгән шүпнең күләме буенча килешү төземәй, ә мәйдан күләменә карап түләтергә тели. Бу очракта сәүдә үзәкләре җитәкчеләренә шүп өчен 10 тапкыр күбрәк түләргә туры киләчәк. Бу гамәлдә дөрес булмаса да, канун буенча әлегә дөрес булып чыга. Почему мы еще одну монопольную структуру создали? Без үзебезне үзебез шиклибез. Тагын бер монополия оешмасы ясалды. Чынлыкта базар икътисады шартларында сайлау булырга тиеш. Бүген минем шүпне түкмиләр икән, иртәгә мин башка оешма белән килешү төзә алырга тиешмен. Ә хәзер булай булмый әлегә. Бизнес вәкилләре шүп реформасының бердән-бер үзгәреше бәя артуда дип чаңсуа. Шул ук чөпчарлык, шул ук аның объемнары, шундый үлчәмнәре булса да, аның бәясе арта бара. Реформа яңа законнары да аны кабул итү замана таләбе иде диләр. Бүген эшмәкәрләр күтәргән мәсьәләләрне ничек хәл итеп була? Сорауларга ПЖКХ операторы җавап бирүдән баш тартты. Ә Гринтл оешмасы булай ди. Без шартлар булдырырга тырышабыз. Әлмәттә, Чаллыда контейнер мәйданчыкларына шүпне айырып җыябыз. 2 эшкәртү заводы бар. Әлегә аларда бөтен шүпне дә эшкәртеп булмый, куәте җитмәй. 2022 елда экологик полигон төзеләчәк. Анда шүпне эшкәртү заводлары булачак. Бүген шүп мәсьәләсендә килеп туган күп кенә проблемаларны бардык законнарга үзгәреш кертеп кенә чишеп була ди иҗтимагый оешма вәкилләре. Алар үз фикерләрен Дәүләт Думасына юллаячак. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.
20 гасырның төп ачышы атом төш коралы түгел, пластик. Нигә экология өчен көрәш кешелекне аяныч нәтиҗәгә китергә мөмкин. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Татарстанлыларны цифр нигезендәге яңа һөнәрләргә өйрәтү күздә тотыла. Моннан тыш дәүләт хезмәтендәгеләрнең дә бу юнәлештә белемен күтәргә җыеналар. Шул максаттан 150 кешене өстәмә укыту нияте бар. Цифрлы икътисад ил күләм проектының үтәлеше турында бүген IT паркта сөйләштеләр. Очрашуда Фәрит Мөхәммәтшин белән Татьяна Ларионова катнашты. Алар электрон дәүләт хезмәтләрен арттыру, халыкны югары тизлекле интернет белән тәэмин итү буенча планнарын җиткерде. Нам бы очень хотелось иметь подготовленных знатоков этого дела. Потому что цифровизацию это руками вот так ее не пощупаешь, не потрогаешь, ни на вес, ни на вкус, что это такое. А это завтрашний день конкурентоспособности нашей республики во всех практически сферах. Цифровая экономика – одна из главных задач. Цифрлы икътисад Татарстан үсешендә иң төп бурычларның берсе. Ул дәүләт һәм бизнес вәкилләренә генә түгел, аерым-аерым һәр кешегә дә кагыла һәм халыкның көн күрешен үзгәртә. Аның йогынтысы белән без һәр даим очрашып торабыз. Татарстан дәүләт советына депутатлар сайлауга 11 көн вакыт калды. Республика халкы тавыш бирергә җыенама. Алар кайсы партиягә өстенлек бирә һәм ни өчен аларга? Без бүген сорауларны Казан, Әлмәт һәм Чаллы шәһәрләрендә яшәүчеләргә бирдек. Барам, саулыйм Единая Россия партиясына. Я верю этой партии, доверяю. Сайлау ул безнең өчен бәйрәм. Кемне сайларга ирем белән киңәшәбез. Справедливая Россия өчен. Ни өчен? Белмим инде, ышанабыз шул партиягә. Бул турда кешегә әйтә торган кеше түгел. Мин бер вакытта да үземнең кемне сайлаганны әйткәнем юк. Ләкин сайлаудан калганым юк. Мин сайлауга барам. ЛДПР партиясын өчен тавыш бирәм. 8 сентября вы на выборы пойдете? Ну да, конечно. Обязательно. За кого будете голосовать? Ну, выбор оставлю для себя. Барабыз. А кем өчен тавыш бирәчәксез? Единая Россия безнең өчен. А ни өчен? Ну как бы эшләре белән күрсәтәләр үзләрен. Әле кайсысы өчен тавыш бирергә белмибез, но барабыз. Единая Россия шуйбызга бөтен җирдә ярдәм итеп торалар. Зөлфия Камаловадан яңа альбом Әлфия Авзалова иҗаты заманча аранжировкада 30 август көне Казан Кремлендә Тат Культ Фест халыкара фестивале гөрләячәк. Анда кемнәр катнаша? Алдагы репортажда. Хәзер биредә суык, шыксыз һәм бик тыныч, әмма 30 август көнне Казан Кремлендә кызу булачак. 30-дан артык музыкаль чыгыш, театр һәм кино карау, балалар һәм өлкәннәр өчен төрле мәйданчыклар, туклану зоналары һәм интерактив программа көтелә. Бер көнне буйлы. Менә тамашаның хедлайнер Австралиядән Зөлфия Камалова Тат Культ Фестка ул быел яңа музыкаль альбом белән килә. 6 көн ярату дип атала. Мин бик яратам. Минем тамашачылар монда бар, алар мине яраталар. Шуңа күрә мин бик шат киләм, бик канәгать. Сүзләре Йолдыз Миңнуллинаныкы, ә музыкасын Голландия гитаристы Михиль Халландер белән язалар. Делиться восторгом. Бу Тат Культ Фест фестиваленең чираттагы хедлайнеры Марат Татурас 15 музыка коралында уйнап зур кинопроектлар өчен көйләр яза. 30 август казанлыларны электрон музыка белән сөендерәчәк. Барлыгы 15 мәйданчык, 3 музыкаль сәхнә. 30 август Казан Кремлендә татар музыкасын заманча форматта ишетеп булачак. Мәсәлән, менә шулай. Тат Культ Лаб музыкаль лабораториясе нигезендә оешкан Нью Моң төркеме егетләре көйне хәтта кәхвә савыты белән шикәр кабыннан да чыгарып була ди. Әлфия Авзалова җырларын заманча аранжировкада да ишетеп булачак. Без чит ил музыкасын тыңлыйбыз, аның бөтенләй сүзләрен аңламыйча, музыкасы безгә ошый. Нәкъ шул максат белән дә без үзебезнең татар музыкасын яхшылап итеп, сыйфатлы итеп, башка илләргә дә танытырга тиешбез. Айгөл, Тараф Бенд, Гөлназ Батталова дистәләгән башкаручы көтелә. Шунда ук театраль зона һәм кино карау мөмкинлеге, Шаян ТВ каналыннан балалар өчен интерактив һәм күп санлы күргәзмәләр. Әлбәттә, фестивальгә керү бушлай. Көндезге 12-дән алып без барлык кешеләрне көтеп калабыз. Айгөл Бәдретдинова, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. WorldSkills җиңүчеләре инде ачыкланды. Спортта безнекеләрнең уңышлары ничек? Спортта да безнең спортчыларыбыз җиңүләр белән даими рәвештә шатландырып тора. Мәсәлән, йөзү буенча халыкара ярышта Татарстан вәкиле бер юлы 2 медальгә иреште. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Казан спортчысы халыкара гроссмейстер Дмитрий Цинман шашка буенча дөнья кубогы ярышында көмеш медаль белән бүләкләнде. Ярышлар бу көннәрдә Болгариядә үтте. Анда дөньяның 14 иленнән иң көчле катнашучылар җыелган иде.
Йөзү ярышында Казан студенты бір юлы 2 медальге ие булды. Казан студенты Илья Сибирцев Венгрияда узган судағы спорт түрлері бойынша дүния біріншілігінде 2 медаль яулады. Башта ул яшүсмерләр арасында ирекле стиль белән 800 метрга йөзү буенча финишка икенче килеп җиткән иде. 1,5 километр дистанцияда Илья Сибирцев бронзалы булды. Ярышларда 100дән артык илдән 14-18 яшьлек булган 800дән артык спортчы катнашты. Турнир барышында 42 комплект медаль уйнаттылар. Яңа спорт кырылмасында беренче ярыш Чаллыда пляждагы волейбол белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр тагын да артты. Яңа кырылманы бер юлы 50 команда сынап карады. Анда Зенит Казан уенчылары да килгән иде. Чаллыда заманча таләпләргә туры килгән пляждагы волейбол үзәге барлыкка килде. Ул Мәләкәс елгасы буенда урнашкан. Комдагы турнир яратучылар бу вакыйганы көтеп алган. Турнирга волейболдагы атаклы йолдызлар Зенит Казан клубы уенчылары да килгән. Алар мастер-класслар, уста алымнар күрсәтте, киңәшләр бирде. Мондый очрашу спортка кызыксынуны тагын да арттыра. С Зенитом Казани познакомился только что, взяли интервью. Мечи нам подарили. Я бы посоветовал детям. Мин балаларга үз алларына иң югары максатлар куярга киңәш итәр идем һәм тайпылмыйча алга барарга, сәламәтлек телим, имгәнмәсеннәр. Һәр вакыт тренерларның сүзенә кулак салсыннар. Пляждагы волейбол ярышы яшь аермалар буенча 5 категориядә үтте. Җиңүчеләр кубок медальләр һәм истәлекле бүләкләргә дә ия. Чаллы спортчысы Юлия Мюс тэквондо буенча дөнья кубогы ярышында иң көчлеләр рәтендә. Республикабыз вәкиле Россия җыелма команд составында чыгыш ясады. Безнекеләр микс, ягъни катнаш командалар арасында ярышып, Иран спортчыларына гына оттырды. Нәтиҗәдә россиялеләр Төркия командасы белән бергә бронза медальләр белән бүләкләнде. Тэквондо ярышы Кытайда үтте. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ашламалы аш бүлмәсен алырга теләсәгез, Данил Майстер шалтыратыгыз. Danielsызык-майстер.рф. Телефон 2 167 166. Яхшы протез читтә торсын. Буыннарны операциясез дәвалау технологиясе авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургияләр аша дәвалануны киңәш итмибез. Без алдынгы технологияләр ярдәмендә операцияләрсез буыннарны терлекләндерәчәкбез. Төрле яшьтә, тулы тормышка хәрәкәтләрдә чикләүләрсез һәм авыртуларсыз әйләнеп кайтырга мөмкин икәнлегенә доктор Ост медицина үзәгенә килеп инаныгыз. Доктор Ост федераль шилтәренең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясыз дәвалана. Хаватырышына күчик. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә Баулы Азнакайда яңгырлы 11 градус җыла. Төньяк көнчыгыш Түбән Кам Яршалы Алабугада яңгыр булмый. Температура 12 градус. Төньякта Октаны Шәгәрҗә Менделеевскида урыны белән яңгыр булу ихтимал 12 градус җыла. Төньяк батыш Орша Кукмара Балтычта шулай ук яңгыр булмый. Температура 13 градус. Болгар Бош Пролида болытлы, ләкин яңгырсыз 15 градус җыла. Үзәктә Чиста Нурлат Аксубайда синоптиклар болытлы көн вәгъдә итә. 13 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә һава торышында әллә ни үзгәрешләр көтелми. Җылырак киенегез. Тапшыруның янәшәсе Акбарс банк ачык акционерлык җәмгыяте. Акбарс банк ул шәхси генә түгел, шулай ук корпоратив клиентлар өчен дә финанс хезмәтләренең барлык төр операцияләрен үтәүче универсаль банк. Акбарс банк сезнең шәхси банк. Это успокаивающая терапия вместе с Акбарс банком. Примите удобное положение и расслабьтесь. Процентная ставка на потребительские кредиты со страховкой 10,9%. Не от 10,9, а ровно 10,9. Если вы не клиент банка, тоже 10,9%. Не больше, не меньше. На этом все. Еще увидимся. Мечтается о двухкомнатной за 3 миллиона 100 тысяч рублей. Зеленый свет мечтам в жилом комплексе «Грин» от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе Казани. Звоните 233 03 03. «Грин» торак комплексы ул саф һава белән янәшәдәге елга. Ул хокук саклау академиясе тукталышына кадәр 5 минут. Ул әзер һәм төзелеш йортлардагы фатирлар белән отышлы бәйләр. ЮЭТга шалтыратыгыз 233 03 03.
Башкалабыз Казанда яуым төшемнәре булмый. 13 градустан 15 градуска кадәр җыла. Төньяктан көчле җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлылыгы 52%. Җирнең магнит каратыныш. Тапшыру ахырында сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышының янәшәсе Гафури урамы 46-нчы йортта урнашкан Брионикс аквапаркы. Балалар өчен уен залы, уңайлы киенү чишенү бүлмәләре, тауга автоматик рәвештә күтәрү җайланмасы. Кулай бәядән яхшы ял сезнең өчен. Аквапарк Брионикс – это отдых для всей семьи. Здесь комфортная детская зона. Здесь не нужно таскать руки на себе. Здесь не нужно стоять в очередях. И все это по доступной цене. Аквапарк Брионикс на Гафури 46.